Афганистан башкаласы Кабулда милли күтәрелеш, ягъни Хизби Каям и милли фирка коалиция хөкүмәте төзүгә каршы урам җыен уздырды. Анда катнашучылар ондый хөкүмәтнең Афганистан мәнфәгатьләренә каршы булачагын белдерде. Президент сайлауында кемнең җиңүе турында килешә алмаган ике намзәт милли бердәмлек хөкүмәтен төзү кирәклеге турында белдерде. Пакистанда Төньяк Вазиристаннан мәҗбүри күчеп китүчеләр, ашамлыклар һәм ярдәм алыр өчен төннәр буе чиратта тора. Банну шәһәрендәге бу ярдәм үзәгендә көн саен меңләгән яңа качак теркәлә. Хөкүмәт чыганаклары качакларның саны 900 меңгә җитте дип хәбәр итә. Шул ук Пакистанда хөкүмәттән бәйсез оешмалар вәкилләре Пешаварда очрашып, Хибер вилаятында балаларга белем бирү мөмкинлекләрен тудыру турында сөйләште. Җыелган активистлар вилаят рәсмиләрен мәгарифтә гадәттән тыш хәл игълан итәргә чакырды. 15 белән 17 яшь арасындагы 3 миллион яшүсмернең быел мәктәпкә бару мөмкинлеге юк. Гыйракның Фаллужа каласындагы бу йортлар Әл-Каидага бәйле Ислам дәүләте дип исемләнгән сугышчыларга каршы һөҗүмдә җимерелгән. Анда яшәүчеләрнең күбесе 12-13 июльдә башланган һава һөҗүмнәренә кадәр өйләреннән киткән иде. Анбар вилаяты ел башыннан бирле сугышчылар контролендә. Босния башкаласы Сараевода активистлар Берләшкән Милләтләр оешмасы бинасы каршында Израильнең Газа сызыгындагы хәрби чараларын туктатуын таләп итеп урам җыен уздырды. Җыелган халык фәлестиннәргә һөҗүм иткән Израильгә чикләүләр кертергә чакырды.